Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Чаллыда юлларны төзекләндерәләр, юлчылар кайсы урамнарда һәм проспектларда эшли. 27-нче комплекста шәһәрдә этләр өчен бердән-бер мәйдан ачыла. Дүртаяклы дусларга нинди шартлар тудырылган? Ураза аенда мөселман кызлар өчен аерым ифтар мәҗлесләре узачак. Анда нинди программа каралган? Чаллыда юлларны ремонтлый башладылар. Академик Королев урамында әзерлек эшләре алып барыла. Хәсән Туфан проспектында юлчылар асфальт җәяргә кереште. Юлларны яңарту эшләре ничек бара, тулырак безнең сюжетта. Хәсән Туфан проспектында дистәләгән эшче һәм 20 берәмлек техника эшли. Ремонт эшләре Сөембикә проспектыннан алып беренче автомобиль юлына хәтле башкарылачак. Белгечләр ремонт май азыгында тәмамлана ди. Сейчас мы укладываем выравнивающие слои. Завтра, послезавтра уже будем вставать на объем верхнего слоя. Порядка 90 тысяч квадратов реконструкции Хәсән Туфана от Сөембике до первой дороги. Академик Королев урамында әзерлек бара. Биредә юл өстен яңартып, юлны киңәйтәчәкләр, яңа борылыш ясаячаклар. Җиңүнең 40 еллыгы урамын төзекләндергә алдагы көннәрдә керешәчәкләр. Пошире, чтобы в 2 полосы или в 3 даже полосы, потому что позволяет ширина дороги. Биредә юлны 63-65 комплексларга хәтле зонайтачаклар. Җәмәгать транспорты йөрәячәк. Барлык эшләрне октябрь башына кадәр тәмамларга ниятлиләр. Мәрьям Файрушин, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. 15 майдан шәһәрдә прессовканың беренче этабы башлана. Трубаларны ныклыкка һәм чыдамлылыкка сынаячаклары кирәк булса, ремонт эшләре дә башкарылачак. Прессовканың беренче этабы 29 майга кадәр дәвам итәчәк. Бу вакыт аралыгында Кайнар суны 22-нче комплекста, кайбер объектларда 24-нче, 25-нче, 46-нче, 48-нче, 50-нче, 51-нче, 61-нче, 63-нче, 64-нче һәм 65-нче комплексларда тулысынча өзәчәкләр. 47-нче, 49-нче, 53-нче һәм 54-нче микрорайоннарда да салкын суны җылытып юынасы була. Тулы исемлек белән безнең сайта яки ВКонтакте төркемендә таныша аласыз. Это вынужденная мера, который позволяет нам оперативно найти те участки, слабые места, которые необходимо отремонтировать, либо провести замену этих участков, мы еще это можем скорректировать, для того, чтобы уже нормально подготовиться к отопительному сезону и не иметь проблем в ходе отопительного сезона. Республикада янгынга каршы аеруча режим саклана. Быел штрафлар күләме 2 тапкыр күбрәк, коры үләнне, чүп-чарны яндыру тыела. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре торак пунктларны, урман зоналарын һәрдаим тикшереп тора. Бакчачылык ширкәтләре дә контрольда. Я копить коплю, но не жгу. 13 бакчачылык ширкәте Комсомол районына карый Союз Н иң беренче барлыкка килгән бакчаларның берсе. Биредә 2 урам, 130 йорт. Рейс белдерүенчә бары тик бер генә тапкыр янгын чыккан. Сами своими силами вот косим, все субботники делаем, все, чтобы... Там еще болото у нас с той стороны, трактор заехал, он тонет был только вручную. Вот. Эш көне булса да бакча буш тормый, бакчачылар җыештыра, янгынга каршы режим турында беләләр, чүп-чарны яндырмыйлар. Как избавляюсь? Я ее в землю закапываю, как навоз идет, и все. Он мне бочка стоит, компост делаю, траву всю туда свалим, которую скашивают, он охранник кроликам забирает. Бочки, если есть, то бочки можно, там, чтобы песок был рядом. Ну и вода обязательно нужна, мне кажется. Вот так. Вот поджигают траву. Коры үләнне бакчада тотарга ярамый, бу кагыйдәне бузучылар да бар. Әмма бер участокта бакчачы үләнне металл мичкәгә салып яндыра. Основные нарушения в садовых обществах является это сжигание мусора, неочистка территории от сухостоя. Сегодняшнем проведенном профилактическом рейде в садовом обществе было выявлено нарушение сжигания мусора. На данного садовода был составлен протокол об административном правонарушении. Штраф күләме физик затларга 2000-нән алып 4000-гә кадәр, юридик затларга 400 мең сумга кадәр каралган. Янгынга каршы режим 16 майга кадәр дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда санитар чистарту 2 айлыгы дәвам итә. Шәһәребездә күп кенә территориялар тәртипкә китерелде, әмма җыештырылмый калганнары да бар. Чаллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына чаллылар төрле микрорайоннарда урнашкан чүплекләргә зарлана.
Шәһәрдәшләребез 12:36 һәм 12:34 йортлары арасында урнашкан мәйдан турында күптән канәгатьсезлек белдерә. Халык контроле порталында агачлыкны тәртипкә китерергә кирәк дигән хәбәр язып калдырганнар. Билгеле булганча, әлеге җир шәһәрнеке, шуңа күрә идарә итүче компаниядә якында урнашкан оешмалар да әлеге җирне чиз тартмый. Мондагы ташландык бинага да еш кына балалар һәм яшүсмерләр җыела. Менә монда пивнушка, менә монда көндә кич белән молодежь. Көндә шулай. Люди у нас не умеют за собой убирать, выкидывать. В принципе, и мусорки-то рядом возле домов есть. Очень жалко, что люди, наверное, не переживают, не беспокоятся за дальнейшее, за будущее наших детей. 65-нче комплекс артындагы Залесный проспекты кырыенда урнашкан басу чүплеккә әйләнгән. Төзелеш һәм көнкүреш калдыклары машина юлы кырыенда ята. Вы знаете, проживая в данном комплексе, постоянно ходим в данный магазин и проходим через это поле. Здесь постоянно свалка, что там, что здесь, то есть это никуда не вывозится. Азык-төлек кибете янында эшләгән төзүчеләр басудагы чүплеккә безнең катнашыбыз юк. Монда беренче көн эшлибез һәм төзелеш калдыкларын машинага төяп билгеле урынга ташлыйбыз дип белдерделәр. Специально машину вызываем, вот мешки собираем. Видите, как после работы порядок люди наводят? Он так и должен быть всегда. Санитар чистарту 2 айлыгы беренче июньга хәтле дәвам итә. Шәһәрдәшләрнең урам, парк, сквер һәм ишек алларында тәртип урнаштырырга вакыты бар әле. Мәргән Файрушны, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Казанның Идел төбәгара табигатьне саклау прокуратурасы дәүләт гаепләүчесе Альберт Хабиров Чаллыда гражданнарны кабул итә. Чаллылар аңа тирә-як мөхитне һәм табигатьне саклау буенча сораулар белән 17 май көнне мөрәҗәгать итә ала. Ул 11 сагаттан 12-гә кадәр сорауларга җавап бирәчәк. Альберт Хабиров белән очрашуга язылу өчен Идел төбәгара табигатьне саклау прокуратурасына 8-843 590 66 36 телефоны яки Яр-Чаллы шәһәре башкарма комитетына 30-56-51 телефон номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Этләр өчен махсус мәйдан әзер. Ул Олимпийский спорт комплексы янында урнашкан. Иртәгә мәйданы тантаналы төстә ачалар. Эт хуҗалары һәм аларның дүрт аяклы дуслары өчен бәйгеләр, ярышлар үткәреләчәк. Исегезгә төшерәм, проект президенты гранты ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Мәйдан бердә буш тормый, кайчакта бер юлы 30 эт килә, хуҗалары да бер-берсе белән танышып өлгергән. Сөйләшер өчен һәрчак уртак темалар бар. Огорожено это хорошо, что там собакам, все такое, и тут тоже вот это снаряды, все возможные. Это нам, конечно, очень даже нравится, что добились мы, конечно, своего. Живем здесь давно уже, 30 чем-то лет. Вот собак тоже много. Сколько у вас? Одна собака, наверное? У меня 2 собаки. Много ходят, очень много. По 30 штук бывает собак. Вообще чудо. Площадка хорошая. Вот обустроили. Сейчас собака это, раньше дырки здесь были, да, и грязно было. Сейчас все чистенько стало. Нравится. Не убегает, потому что дырочек нет. Все хорошо сделали. Мәйданы төзүгә 478 мең сум күләмендә президент грантын тотканнар. Этләрне өйрәтер өчен махсус җайланмалар урнаштырганнар. Аднага 2 тапкыр тренер өйрәнүләр үткәрә. Моның өчен корылган инвентарь складта тора. Ачкычы тренер да һәм җәмгыять үзидарә рәисендә саклана. Мәйданның уң аякларын эт хуҗалары гына түгел, чәчәкләр үстерүчеләр дә бәйләп өлгергән. В комплексе очень много цветников. И собаки, чтобы не лазили по цветникам, да и на детские площадки, хоть там и стоят предупреждение, что с собаками не выгуливать собак. Все равно пробегают собаки, там же песочницы для детей. Поэтому было принято решение заняться вот этой площадкой. Шәһәрдәшләр монда барысы да исәпкә алынган, диетләр артыннан җыештырып калдырыр өчен махсус пакетлар бирәләр. Док-бокслар урнаштырылган. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллы мөслимәләр җәмгыяте быел беренче тапкыр яшь кызлар өчен үзенчәлекле көндәлек ифтарлар оештыра. Чара Зәб бистәсендә урнашкан Әбу Зәр мәчетендә узачак. Аны мәчет каршындагы заман укыту үзәге белән берлектә үткәрәләр. Ифтар кичләрендә кызыклы әңгәмәләр, төрле очрашулар, мастер-класслар үткәрү планлаштырыла. Биргән мәктәп яшеннән алып 27 яшькәчә кияүдә булмаган кызлар чакырыла. Беренче ифтар 16 майда кичке сәгать 6-да узачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.
По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Алло, дорогой, я в магазине «Много ванн». Здесь такие ванны, такая мебель и скидки в мае до 40%. Приезжай скорее, пока все не разобрали. А где это? «Много ванн». Остановка Медгородок, здание Евросвет.